Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел-бәян. Хикәяләр һәм нәсыйхәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел-бәян кебекләре башка, мөгаен, юктыр. Бу, күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсыйхәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге, Коръән аятьләренең мәгънәсен яки шушы аятьләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Өч җинаять. Бер фикер иясе янына дусты килгән дә болай дигән: Бер кеше синең хакта фәлән-фәлән сүзләрне әйтте. Бу кеше җавап итеп, Син минем хәлемне белергә килдең һәм өч җинаять кылдың. Мөселман кардәшемә карата күрә алмау хисе тууга сәбәпче булдың. Минем йөрәгемә шөгыль таптың. Элек мин кардәшем турында бер нәрсә дә уйламый идем. Ә хәзер бер мизгелгә булса да уйга калдым. Сиңа карата ышанычым бетте, чөнки башкаларның сүзләрен миңа ирештерүче, минем сүзләремне дә башкаларга ирештерер, дигән. Рухел бәян китабыннан. Нәсыйхәт. Гайбәт таратучылар мәсьәләсендә катгый кисәтү бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәлам, Гайбәт таратучы җәннәткә кермәс, дип әйткән. Гайбәт таратучыларга ышанырга, аларны сөйләштерергә тырышырга ярамый. Чөнки башкаларның сүзләрен сиңа ирештерүче, синең сүзләреңне дә бүтән кешеләргә җиткерер.